وأن أقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Намаз дәрисләрен дәвам итәбез. Узган атнада без сезнең белән вәсвәсә, намазда вәсвәсә мәсьәләсенә тукталдык һәм мөселман кешесе нинди генә изге эшкә, хәерле эшкә тотынмасын, шайтанның вәсвәсәсе булачак дидек. Шулаймы? Шуңа күрә уйламагыз, изгелек вәсвәсәсез булачак дип. Ялгыша күрмәгез. Изгелек, изге юл, хәерле юл һәр вакыт анда була сикәлтәләр, шакырлар, тигәнәкләр, шәнешкеләр, алар һәр вакыт булачак. Һәм иң зур дошман иблис, шайтан, әлбәттә үз хезмәтен кылмыйча тынычланмаячак беркайчан да тынычланмаячак. Шуңа күрә юлдан азган кешеләр, хәтта мәсәлән мөшрикләр, пытларга табынучылар, алар үзләренең гыйбадәтләрендә бер нинди дә хәтта вәсвәсә күрмәскә, ишетмәскә мөмкиннәр. Чөнки алар булай да инде нәрсә? Адашканнар. Шулай бит. Шуңа күрә шайтан аларга, ягъни алар шайтанга кызык түгел. Алар бары җәһәннәмдә. Шайтанга кызык кемнәр? Җәннәт юлында көрәшүчеләр. Җәннәт юлы өчен. Шуңа күрә менә монда син намаз укырга тотынасыңмы? Башка изге гамәлеңне эшлисеңме? Гыйлем алырга тотынасыңмы? Нинди генә эштә булмасын, вәсвәсәсез булмый. Шайтан барыбер киләчәк, барыбер үзенең эшен эшләргә тырышачак. Шуңа күрә без сәбәпләрен алырга тиеш, менә шушы вәсвәсәне юкка чыгару булмаса да киметергә. Шуңа күрә без сезнең белән әйттек, менә монда ике мәсьәләгә игътибар бирергә кирәк дидек. Шулай бит? Ике мәсьәләгә игътибар бирергә кирәк дидек, вәсвәсәгә каршы туруда. Беренчесе, кешенең нигезе ныклы булырга тиеш. Кешенең әгәр дә нигезе, бинаның нигезе ныклы булса, уңнан сулган искән җилләргә ул селкенми. Ни өчен без бүген вәсвәсәгә тиз биреләбез? Чөнки безнең нигезебез зәгыйф. Бик зәгыйф безнең. Безнең бүген бина кара балчыкта утыра. Астан суда керә, утыра да, селкенә дә, ярыла да, чөнки без кичкенәдән күбебез гыйбадәт тәрбиясендә үсмәгән. Без күбебез кичкенәдән хәләл ризык ашап, иман тәрбиясе белән, дин тәрбиясе белән үсмәгән. Нишлисең? Ул безгә килгән сынау. Шулай бит инде. Шуңа күрә безнең бүген безгә нигезебезне ныгытырга кирәк. Безгә бүген диндарлыгыбызны ныгытырга кирәк. Безгә бүген Аллаһ белән дуслашырга кирәк. Бүген безгә Аллаһны яратырга, Аллаһ Тәгаләне яратырга, Аллаһ Тәгаләне сагынырга бүген безгә өйрәнергә кирәк. Шуңа күрә безгә бүген нигезне, күчәрне төзергә кирәк. Һәм менә бу намазга килгәндә инде, намаз мәсьәләсенә килгәндә, без сезнең белән әйттек, әйткән сүзләреңнең мәгънәләрен өйрәнсәң, нәрсәгәдер тотынырга җиңелрәк булачак. Ягъни бүген хәзер безгә фикер дигән, зиһен дигән нәрсәне нәрсәгәдер биректерергә кирәк. Ул нәрсәгәдер таянырга тиеш. Нәрсә һавага тотынып булмый бит инде. Шулай бит. Нәрсәгәдер таянырга тиеш. Менә шуңа күрә аңа ярдәм итәргә кирәк. Ничек? Мәсәлән, ярдәм итәргә кирәк үзеңнең әйткән зикрләр, укыган аятлар, сүрәләрнең, дәгаларның мәгънәләрен белсәң, син шулар турында уйларга җиңелрәк булачак. Алар турында уйлаганда башка бер турында уйламаска, ягъни вәсвәсәгә бирелмәскә җиңелрәк булачак иншалла. Бу беренчесе. Икенчесе безне менә шушы намазның асылыннан, намазның мәгънәсеннән тайпылдыручы сәбәпләрдән без арынырга тиеш дидек. Шулай бит инде. Сәбәпләрне киметергә кирәк. Шуңа күрә хәтта без фикъ фәненнән беләбез, исламда фикъ фәне бар, намаз тәртипләре бар бит инде. Шулай бит беләбез. Мәсәлән, аш карынга намаз укымау. Шулай бит инде. Мәсәлән, ризык әзер, пешкән, әз генә булса да йотып ризыкны киметергә кирәк. Шахватны, ризыкка булган шахватны киметергә кирәк.
Хәтта намазда шуны уйлап тормас өчен. Ул бит инде гади бер сөннәт гамәл бу, ләкин ул сиңа ярдәм итә нәрсәгә? Намазыңда аның хушуклыкны сакларга. Яки мәсәлән, кеше кысталган булса. Әгәр дә кеше кысталган икән, тахаратын яңартсын. Яңартсын, хаҗатын, йомышын үтәсен, тахаратын яңартсын, намазын укысын. Кысталган килеш намаз укыганда тагын нәрсә эшли? Тагын күңел уйлау китә, каядыр китә. Ул кешене җәлеп итә. Шулай ук Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям Айша радиллаһу анха шаршауны илеп куйгач, бик матур шуар шаршауны илгәч, Пәйгамбәр намаз укыды да, шаршауның төсләре аны үзенә җәлеп итте дә, соңыннан нәрсә диде? Бу шаршауыңны ал әле диде, чөнки мине ул намазда күңелемне үзенә җәлеп итте диде. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез бит бу. Монда безнең турында сүз бармы? Бу Пәйгамбәр, шулай бит инде. Менә шуңа күрә Аллаһ субханаху ва тааля безгә шулай сәбәпләрен чыгарга өйрәтә, безнең фикерләрне чуалтмаска. Менә шушы нәрсәләр турында сөйләштек. Шулай бит инде. Бүген бераз гына сөйләшәбез, ничек итеп Аллаһ Тәгаләнең безгә намаз аша ярдәме килә. Ничек итеп намаз безгә ярдәм итә. Үзебезнең динебезне сакларга. Үзебезнең иманыбызны сакларга, үзебезнең кыйблабызны сакларга, үзебезнең тәрбиябезне сакларга, гынах хаталардан сакланырга, Аллаһ Тәгаләнең башка әмерләрен сакларга, ничек итеп намаз гыйбадәте безгә ярдәм итә. Менә шуның турында бүген иншалла сөйләшәбез. Һич шиксез намаз ул инде иман ияләренең нуры булып тора. Ул аларны дөньяда да яктырта, кабердә дә иншалла, кыямәттә дә, җәннәттә дә шулай бит. Намаз кешеләрнең әлбәттә күңелләрен яктырта, һәм намаз без сезнең белән әйттек, ул бәйләнеш булып тора. Ягъни бәндәне, кылны үзенең Раббысы белән бәйләп торучы менә шушы элемтә ул, связь дип әйтәбез, шулай бит. Ул элемтә, шушы бәйләнеш ул, Шуңа күрә кеше намазын никадәр сыйфатлырак дәрәҗәгә җиткерә алса, ягъни аның намазы никадәр камилрәк булса, мәсәлән, бар бит инде ул каядыр 100% намаз, каядыр, конечно, безгә ерак әле, шулай бит инде. Менә никадәр шушы 100%ка без якынрак килә алсак, кемдер 40%, кемдер 50, кемдер 60, ләкин никадәр күбрәк якынай алсак, без шушы камил намазга, иншалла, бу намазның безнең тормышыбызга тәэсире шул кадәр күбрәк булачак. Чөнки былай карасаң, менә монда без бөтенебездә 5 намаз укыйбыз. Шулай бит инде, фарыз, 5 фарыз укыйбыз. Бу бит иң әһәмиятлесе, нәфилләр, сөннәт намазлар алар башка. Беребездә 6 укымый. Шулай бит. Чөнки 6 намаз уку дөрес түгел. Беребездә 4 укымый, 3 укымый, 5 укыйбыз. Сахабалар да 5 укыганнар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям да, пәйгамбәрләр дә 5 укыган дидек, шулай бит. Әмма ләкин ни өчен намаз аларның аңнарын, зиһеннәрен, күңелләрен, тормышларын астын өскә китергән, үзгәрткән аларны яхшы якка. Ни өчен безне үзгәртә алмый намаз? Бит шул намаз, шул ук кыям, шул ук рукук, шул ук суҗуд. Менә монда безнең проблема нәрсәдә? Менә шушы 100% камил намаз, пәйгамбәрбез башкарган, менә монда без әле килеп җитә алмыйбыз. Без килеп җитә алмыйбыз, чөнки безнең әле намазның ичке дөньясы аксый. Тышкы дөньяны төзергә тырыштык, кулны да кая куярга беләбез инде, әминне дә кашан әйтергә беләбез, Фатиханы да кашан укырга беләбез, ләкин әле безнең өйрәнелмәгән, әле без керешмәгән зур бер дөнья, намазның ичке дөньясы бар. Шулай бит. Менә шуңа күрә нәрсә? Намазның тәэсире күбәя, әгәр дә намаз камиллеккә якынайса. Шулай бит инде. Әгәр дә кеше, әгәр дә бәндә намазга кергәч, үзенең Раббысы каршында басып, менә аның белән мөнәҗәт кылу дип әйттек бит. Аның белән серләшүе, аның белән сөйләшүен тыйса, түбәнчелек белән, үзенең хаталарын аңлап, үзенең бик күп гынахларын аңлап, Аллаһ Тәгаләнең аңа бирелгән шушы сый-хөрмәт, шиксез нигъмәтләрен аңлап,
Аллах каршында басу, менә әгәр дә ул шушы камиллеккә никадәр якынайса, аның намазы аңа зур ярдәмче булачак изгелекләргә якынайырга. Ягъни намаз ул безне алып бара башка бик күп изгелекләргә. Намаз безне алып бара башка бик күп гыйбадәтләргә алып бара. Һәм Аллаһ Тәгалә тик томалга гына. Мен ничә тапкыр әйттем инде, һәм дә хәзер дә әйтәм, аны без аңларга тиеш. Аллаһ тик томалга гына безнең тормышны 5 намаз белән бәйләмәде. Урысча әйтәм, не просто так. Кайбер кеше уйлый, наверное, Аллаһка кирәктер инде без 5 тапкыр басып башы йибез булып торып. Кирәкме Аллаһка? Аллаһ мохтаҗ маңа. Аллаһка кадерле безнең башы йүләрбез. Әмма ләкин ул аңа мохтаҗ түгел. Аллаһ сөенә безнең сәҗдәләребезне күреп, әмма ул аңа мохтаҗ түгел. Чөнки кешеләр юк иде. Яла качан гына кешеләр барлыкка килде. Шулай бит. Инде Аллаһ Тәгаләнең кудрәте дә булды, дәрәҗәсе дә булды. Шулай бит. Шуңа күрә без генә килеп Аллаһның дәрәҗәсен күтәрмибез. Юк. Яки без генә булмаганнан Аллаһның дәрәҗәсе төшми. Шуңа күрә Аллаһ безгә мохтаҗ түгел. Әмма ләкин Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безнең тормышыбызны бәйләде шушы 5 намаз белән. Без менә шушы ничек әйтергә инде шушы менә ул ничек дип әйтергә була. Мәсәлән, сазлык дип китерәсезме, шыкыр-шакырма, менә шунда җыгылып төшмәскә, батмаска, ул менә шушы нигезләр. Без шуларга тотынып барабыз. Без шуларга тотынып, әгәр дә без аның әһәмиятен аңласак, һәм никадәр шушы камиллеккә якынайырга тырышсак, без аны сизәбез. Ул безнең каршыбызда яңа офыкларны ача. Шушы гыйбадәт дөньясында, Аллаһ Тәгаләне ярату дөньясында. Ул безне бик күп эшләргә намаз җитәкләп алып барыр безгә. Безнең капкаларны ачыр иде. Ләкин әгәр дә инде физкультурадан артып китсә намазыбыз. Чөнки күп вакытта бит хәрәкәт кенә кала. Шулай бит. Һәм менә намазның бер зур җимеше, дөньядагы җимеше, ул безне бик күп изгелекләргә этәрә. Ул безнең күңелләрне төзәтеп изгелек юлына бастыра һәм безне бик күп фәхиш булган, бызык булган яман эшләрдән сакланырга намаз ярдәмче булып тора. Ярдәмче булып тора. Ни өчен? Чөнки намаз синең йөрәгеңне Аллаһ каршында торуыңны сиздерә. Менә шуны сизергә кирәк безгә. Әгәр дә синең йөрәгең һәр вакыт Раббыңны сизеп яшый алса, гынахлар кыласы килми. Изге эшләр кыласы килә. Әгәр дә синең йөрәгең сизсә. Шуңа күрә әгәр дә синең йөрәгең шушы әйберне сизә икән, ул сине, йөрәк, без сезнең белән әйттек, генеральный директор. Кешенең тәнендә генераль директор, ул әмер бирүче хуҗа йөрәк. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтте, йөрәк ул патша диде. Тән әгъзалары патшаның гаскәре диде. Патша ни кушса, гаскәр шуны үти диде. Кул урламый, әгәр дә күңеле кушмаса. Шулаймы? Йөрәк кушмаса, кул урламый. Кул гаепле түгел. Аның калбендә шире бар. Урлау ул калбтә утыра, урлашу шире. Тел алдамый, тел гаепле түгел. Кешенең калбендә ялган шире бар. Шулай бит? Аның йөрәктән чыга бөтен әйбер. Кайбер кеше әйтә, нигә син булай эшлисең дигәч, яки нигә сүгенәсең дисәң, минем күңелем чиста ди. Тел, кул, аяк, хәтта гафу итегез, җинес әгъза, булар бөтенесе монитор. Бу компьютерның мониторы гына. Экран гына бит ул. Бөтен операция, бөтен әмерләр кайда? Системникта, калбтә юша. Язык ширпалы души диләр урыслар. Шулаймы? Синең күңелеңдә нәрсә? Синең күңелеңдә шакшы икән, телеңдә дә шул. Кайтсын инде ул тел. Ул күңелне узалмый. Шуңа күрә нәрсә? Кешенең иң беренче калбтә күп нәрсә. Калбтә күп нәрсә. Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Хәтта иратның шит хатын кызга күз төшүе, гаурәткә күз төшүе нәрсә диде? Ук диде. Йөрәккә килеп кадала торган диде. Күзгә түгел, йөрәккә кадалау.
Йөрәккә кадала, йөрәккә керә фитнә. Шулаймы? Әйе. Менә шуңа күрә, әгәр дә калып аңласа, кем каршында басып, һәм ул 5 мәртәбә шушындай әйберне үтсә, әйе, ул әлхәмдүлилләh, аның калыбы төзәлүгә бу зур сәбәп була, һәм ул калып нишли кешене изгелекләргә этәрә, явыз эшләрдән туктата. Моңа дәлилләр күп китерергә була. Мәсәлән, Бакара сурәсе 45-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Вастаину бис-сабри вас-салах, ва иннаха лакабиратун илля галал хаширин." Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорагыз, сабырлык аша һәм намаз аша ди. Сабырлык һәм намаз белән ди. Ягъни Аллаһның ярдәмен эзләгез кайда? Сабырлыкта. Чөнки Аллаһ сабыр бәндәләрен, сабырлыкның төбе сары алтын. Сабырлык аша Аллаһ Тәгалә кешегә бик күп нигъмәтләр бирә. Кеше үзе дә аңлап бетерә алмый. Сабырлык аша күпме нигъмәткә килгәне, ниме? Һәм намаз диде. Ягъни Аллаһның ярдәмен эзләгез, сабырлык һәм намазда диде. Һәм белегез, намаз уку ди, шул кадәр авыр эш ди. Илля алал хаширин, мәгәр күңеле, калыбы түбәнчел булган кешеләргә генә ул җиңел ди. Ягъни намазга ирешер өчен кешенең йөрәге түбәнчелек табырга тиеш. Шуннан соң гына ул бу гыйбадәткә булдыра ала. Шуңа күрә күп кешеләр аш та үткәрергә әзер, садакасын да бирәм ди. Шулаймы? Ну намаз пока булмый ди. Нигә шулай? Намаз авыр. Аның өчен күңелеңнең менә шушы түбәнчелеген табу кирәк. Әмма кем 5 вакыт намаз укый, ул алай зарланып йөрмәй. Эй, бигрәк авыр инде. Эй, бигрәк авыр инде. Көнгә ничә тапкыр кабатлыйсыз? Бигрәк намаз уку авыр инде, бигрәк намаз. Ничә тапкыр әйтәсез? Нигә әйткәнегез юк? Чөнки Аллаһ Тәгалә бирә, аша. Шулай бит. Җиңеллеген бирә. Кем укымый, ул гел әйтә. Аңа әйткән саен, юк, әле ни дияр, пока авырар ди. Мең сәбәп тә бар, мең хәйлә. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Намаз уку шул кадәр олы авыр эш ди. Илля алал хаширин, ләкин калыбы түбәнчел булган кешеләргә ул җиңел ди. Бакара сурәсе 45-нче аят. Шулай ук Бакара сурәсе 153. Карагыз, тәфсирдән укып карагыз бу аятларны. Тагын күбрәк гыйлемнәр табырсыз. Мин чөнки кыскача гына вакыт юк. Аллаһ Тәгалә әйтә 153-нче аятта, 153. Бакара: "Я айюхаллазина аману, ай иман китергән бәндәләр, истаину бис-сабри вас-салах, Аллаһның ярдәмен сорагыз, сабырлык һәм намаз аша ди." Монда да кабатлый, сабырлык һәм намаз аша ди. Инналлаха ма'ас-сабирин, һәм белегез, Аллаһ сабырлар белән бергә булыр ди. Аллаһ сабырлар белән, ягъни Аллаһның ярдәме, Аллаһның кудрәте, Аллаһның көче сабырлар белән бергә булыр ди. Менә монда да Аллаһ Тәгалә безгә нәрсә ди? Намаздан эзләгез ярдәмне ди. Намаздан эзләгез ярдәмне ди. Хәтта, мәсәлән, хадисләрдә килә, монда бар микән ул? Юк, монда юк. Хәтта хадисләрдә килә, Пәйгамбәрбез галейһиссалату вассаламга бик авыр хәбәр ирешсә, ул намазга басты. Мәсәлән, кемдер үлгән, баласы үлгән, туганы үлгән, тагын кемдер үлгән, шулай бит инде. Кызы үлгән, чөнки кызларын җирләде. Хатынын җирләде. Аңа авыр хәбәрләр килде. Абыйсы үлгән килде. Күп хәбәрләр килде. Яраткан сахабалар килде. Хадисләрдә килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям намаз укыды, намазга басты. Сахабалар намазга баса иделәр. Ягъни авыр вакытта Аллаһтан ярдәм эзләделәр, намаз аша. Шуңа күрә мөселман кешесе бик авыр булса, ул бит кайберәүләр кебек, мәсәлән, шишәгә тотынып, хәмер белән үзенең кайгысын юмый. Шулай бит мөселман кешесе арак ичеп кайгысын юмый. Мөселман кешесе анда наркотик казап, яки Аллаһ сакласын, башка шундый юллар белән ул үзенең кайгысын юмый. Мөселман кешесе гыйбадәт кыла. Мөселман кешесе Раббысына азарлана. Шулаймы? Кемгәдер түгел. Әтисен тынычландырмакчы булды бит. Уллары Юсуфны ташлап кайткач. Әтием, фәлән, төгән дип. Шулай бит. Якуб нәрсә диде? Бөтен кайгым, бөтен моңзарым Раббыма гына диде. Сезгә түгел диде. Сезгә юк минем кайгым диде.
Мен Раббыма кайгырам дейді. Ягъни Раббыма зарланам дейді. Бүтін нәрсәмне әйтәм дейді. Ягъни шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Раббыңнан зарлану түгел. Аллаһ Тәгалә мине кимсетте, менә нишләп шулай? Юк, Раббысына сөйләде ичке серләрен. Авырлыкларын Раббысына сөйләде. Раббым хәлемне күрәсең диде. Менә мәсәлән Әйюб галәйһиссәлам авырып ятканда Аллаһка сөйләде. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә Ухуд сугышында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кайгысын Аллаһка сөйләде. Ухудта укчылар бит хыянат кылдылар. Дошман китереп бәрде, кырыла башлады, васваса китте. Сахабалар куркып калдылар, булды җиңелдек диделәр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шунда бит Аллаһка дуга кылып сорады. Я Раббым диде, әгәр дә бүген менә буларны үтерсәң диде, җир өстендә сиңа гыйбадат кылучы калмаячак диде. Бүтән бер кем дә сиңа гыйбадат кылмаячак бүген җир өстендә диде. Сакла буларны диде. Ягъни кемгә зарланды? Аллаһка зарланды. Аллаһ фәрештәләр җибәрде. Аллаһ саклап калды, җиңү бирде, авырлык белән, ләкин бирде. Шуңа күрә нәрсә? Сабырлык һәм намаздан Аллаһның ярдәмен эзләгез, Аллаһ сабырлар белән диде. Һәм инде монда инде Аллаһның намаз кешегә ярдәм итә турында, хәзер инде аят Ганкабут сүрәсе, Үрмәкүш сүрәсе. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иннас-салата тәнһа анил фахшаи вал мункар диде. Дөрестлектә намаз кешене тыя фахиш эшләрдән һәм мункар, ягъни тыелган эшләрдән диде. Монда аятта килә фахиш һәм мункар дип килә инде. Нәрсә ул фахиш, нәрсә ул мункар? Фахиш ул инде бездә татарда бар инде. Фахишлек диләр, шулай бит инде. Ниде азгын юлга баскан хатын кызны фахиша дип әйтәләр. Фахиш ул кайта бар шундый гынахлы эшләр, ул гынахлы эшләргә кешеләрнең нәфесләре ята. Ягъни нәфеснең шахваты ята шушы гынахлы эшләргә. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә зинаны фахишлек диде. Шулай бит инде. Хәтта яман сүз белән кайтаргач, Гайша Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Гайшага фахиша булма диде, фахиш бузык телле булма диде. Ягъни кешенең азгынлыгы, бузыклыгы кайта шушы фахишлеккә. Мункар ул инде мункар, ягъни порицаемый, беларусча әйткәндә, что-либо порицаемый мункар. Аның мәгънәсе мункар ул кешеләрнең фитри күңелләре, нәфесләре түгел, күңелләре инкар итә торган әйберләр. Мәсәлән, алдашу нәрсәген әйтсәң дә ул дөрес әйбер түгел. Шулай бит. Урлашу нәрсәген әйтсәң дә ул дөрес әйбер түгел. Шуңа күрә менә кешеләрнең күңелләре инкар итә торган, сәламәт акыллар инкар итә торган гынахлар мункар дип ата. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Дөреслектә намаз кешене тыя фахиш һәм бузык эшләрдән диде. Бузык һәм яман эшләрдән диде. Менә бу күрсәтә намазның нәрсәсен? Намазның көчен күрсәтә. Намазның көчен күрсәтә. Ягъни, әгәр дә кеше 5 вакыт намазын торгыза икән, димәк, бу намазның ул кешедә тәэсире булырга тиеш. Намазның әсәре булырга тиеш. Әсәре. Әсәр сүзен беләсез бит, ниме? Тукайның әсәрләре бар, Муса Җәлилнең әсәрләре бар, калган бит әсәрләре, эзләре. Шуның кебек Риза Фахриддин әсәр китабын язган, әсәр китабын, ягъни кешеләрнең биографияларын калдырган хезмәтләрен. Шуның кебек, әгәр дә син намаз торгызасың икән, синең намазыңның синдә әсәре булырга тиеш. Әсәре. Мәсәлән, син кеше Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бит, әгәр дә кеше көненә 5 мәртәбә ишек төбеннән агып киткән инештә су кыйынса, моның әсәре буламы? Тәнендә берәр төрле кир каламы? Калмый диде. Ничек инде көнгә 5 тапкыр душ кырып карасың? Тәнең чиста була. Менә шуның кебек намаз сезне гынахлардан чистарта диде. Менә шуңа күрә намазның, син намаз укыйсыңмы? Укыйм. Кая намазыңның әсәре? Әсәре. Ягъни намазың сине нишләтә, тормышыңны нишләтә. Син намазны укыйсың.
Намаз сине түзәтәме? Намаз сине үзгәртәме? Намаз укыгач син үзгәрә башладыңмы? Гаиләңдә, кешеләр белән мөнәсәбәттә, әти-әниеңә карата, балаларыңа карата, ягъни намаз кешене үзгәртергә тиеш. Алла Тәгалә Куръан-ы Кәримдә нәрсә диде? Намаз кешене тыя бызык яман эшләрдән. Без Аллаһның сүзенә шикләнә алабызмы? Юк. А менә жизненная ситуация. Бер кеше намаз укый. Гынах, фахиш, бызык эшләр кыла. Буларга мөмкинме шундай бер? Мөмкин. Тормышта күрәбез, кызганыч. Син намаз укыйсыңмы ди? Укыйм ди. Ярар, ә нигә соң сорау? Нигә ул намаз укыгач һаман фахиш, бызык эшләр кыла йөри? Нигә Аллаһ Тәгалә бит әйткән, намаз укыган кеше аның намазы аны бызык яман фахиш эшләрдән тыя дигән. Нигә монда килеп чыкты безнең ни? Намазы формаль гына. Низак килеп чыкты безнең. Аллаһ Тәгалә булай ди. Тормыш айта булай ди. Юк. Мин мисал дөрес китердемме? Кеше намаз укый. Ә тормышына карасаң, намазның тәэсире юк аңар. Тормышына карасаң, ул үзгәрми. Ул бызык телле, аның әхлагы юк, тәрбиясе юк. Бөтен кешеннән кача, хатыны кача, яки ире кача, әти-әнисе уфтана, балалары тормышта, дуслары башкалар. Ул әйтә, мин намаз укыйм ди. Каясың намаз? Кемгә ышанырга, аңамы, Аллаһкамы? Аллаһ Тәгалә ул алдамый. Аллаһ Тәгалә хаклыкны әйтә. Аллаһ нәрсә ди? Намаз кешене бызык яман эшләрдән тыя, туктата ди. Бу әйтә, мин намаз укыйм ди. Әсәре юк. Димәк, моның проблема. Димәк, моның намазы намаз түгел. Моның намазы төзек түгел. Мәсәлән, хәтта шундый тормышта ситуациялар булганы бар. Киләләр бит инде безгә хәзрәтләргә бераз гына конфликтлар килеп чыккач инде сәүдә ни мәсьәләсендә кай вакыт, мәсәлән, бер кеше безнең белән күренеп йөргән намаз укып дип йөрибез, дип уйлыйбыз бит инде. Мәсәлән, бер кеше кемгәдер карата ниндидер җинаят кылган. Һәм аны керә башласаң, син аңлыйсың, что бу кеше намаз укымый. Яңа әйтәсең, мин синең намаз укуыңда шикләнәм. Син 5 намаз укымыйсың, мин җомгага йөрим ди. Йөрисеңдер, молодец, гаеткә йөрисеңдер, но син 5 намаз укымыйсың. Килеп чыгачыннан да ул 5 намаз укымый. Чөнки 5 намаз укыган кеше, уйлап карагыз, кеше көненә 5 тапкыр Аллаһ каршына баса. Һәм ул андый эшләргә тиеш түгел. Шуңа мин әйтәм, мин синең намаз укуыңа шикләнәм. Син укымыйсыңдыр намаз дип. Ишеннән да килеп чыга ул. Калдыра намазларын итә. Ягъни нәрсә? Әгәр дә кешедә 5 намаз иман белән, намус белән, ягъни хушуклык белән уку булса, ул андый эшне эшләмәс. Шуңа күрә, әгәр дә бер кеше мин намаз укыйм дип тә, әгәр дә аның тормышы үзгәрмәсә, намазның әсәре булмаса, димәк, бу кешенең намазының намаз булуында нәрсә? Зур шик бар. Аллаһта шик юк. Аллаһ Коръанда әйткән, без аңа шикләнмибез, бу безнең иманыбыз, ә бу кешедә шик бар. Димәк, ул әле аның намазы яки кала аның намазлары, ни аның күп проблемалар бар, яки инде аның намазы әле пока физкультура гына. Яки галочка. Укыдыңмы? Укыдым. Аллаһ Раббысы каршында басып тору түгел алар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә Куръан-ы Кәримдә шуны әйтте. Әгәр дә кеше 5 мәртәбә тәһарәтен алып Раббысы каршына килеп басса, аңлап кем каршына килеп басканын, шулай бит. Әгәр дә ул намазның рукыннарын җыйса, һәм бит рукыннары бар. Ансыз намаз дөрес булмый, шулай бит. Аның шартларын җыйса, калбын әгәр дә шушы намазга китерергә тырышса, һич шиксез бу намаз аның калбын нурландыра. Аның йөрәген, күңелен чистарта. Аның тақвалыгын арттыра. Һәм калб төзәлгән сайын ул үзе сине нишлей? Ул үзе сине гынахлы эшләрдән туктата башлый. Ул үзе сине туктата башлый. Чөнки проблема нәрсәдә? Мәсәлән, нишен кешенең тәненә
жеңіл генә, күп кенә авырулар керә. Кайсы халәттә керә? Теләсә кайсы заразы, инфекция керә. Кайчан? Аның әгәр дә организм зәгыйф булса. Шулай бит? Аның иммун системасы нәрсә? Җимерелгән булса. Хәтта күп ширләр, алар ул шир буларак бармый. Ул иммунитет беткәч тә килеп керә торган ни генә бер афәт. Шулай бит инде. Ул аерым теге шир дип әйтмиләр. Шуңа күрә нәрсә? Кешенең иммунитет слабый. Әгәр дә кешенең иммунитет нык булса, авыруларга авыррак була үтеп керергә. Шулай бит инде. Менә шуның кебек, әгәр дә кеше иммунитетын ныгытса, Аллаһны яратуын, тақвалыгын, әгәр дә ул ныгыта икән шушы намаз белән. Ягъни аның эшендәге менә бу көч, ул үзе аңа ярдәм итә, булай итеп җибәрергә кайбер гөнаһларны. Мәсәлән, күп кешегә, мин инде үземнең тәҗрибәмнән генә әйтәм, мин ялгышырга да мөмкинмен. Күп кешегә, мәсәлән, дингә килгәндә авыр, мәсәлән, аракыны ташлау. Мәсәлән, ул әйтә, мин ишәм инде, кай вакыт сирәк булса да ишәм, күңелне тынычландырырга ди. Аңа авыр. Ләкин 5 вакыт намаз укучы берәр кешегә проблемамы? Аракы. Проблемамы юкмы? Берәр 5 вакыт намаз укучы ястүдән кайткач, 150 граммда торган идем. Булмады инде 3 ел уже бер нәрсә тотканым юк дип. Интегеп утырамы? Юк. Ул аңа вообще проблема түгел. Ни өчен? Теге вакытта проблема бит. Теге вакытта иммунитет юк иде. Шулай бит? Хәзер бар. Аның күңеле зәгыйф, калбы зәгыйф яны. Шул ук тәмәке мәсьәләсе. Кайсы 5 вакыт намаз укучы мөселман утыра. 10 ел тартмадым инде, берәр туктап тартырга микән дип. Кем утыра? Утырмый бер кемдә. Ул аңа проблема түгел. Чөнки ул аңа проблема түгел. Ни өчен проблема түгел ул аңа? Чөнки аның иммунитет ныгыган. Шулай бит? Калбы ныгыган аның. Менә шуңа күрә хикмәт нәрсәдә? Намаз безнең калбны ныгыта. Калбны ныгыта. Калб ныгыган сайын, еме? Кичә интеккән, үзен-үзе кышка тыйган гынахлар калб ныгыганнан соң, аның өчен ул бернинди дә ни булмый. Менә былай гына әйттереп җибәрә алган, ширтеп кенә җибәрә. Шуңа күрә мөселман кешесе ул үзенең калбын ныгыту өстендә эшләргә тиеш. Һәм белергә тиеш, ул көч. Ул көч. Ул менә шушы калкан шит, ярылган, тишелгән шитны ныгыткан сайын гынахларны бәреп җибәрү аңа җиңелрәк була. Шуңа күрә намаз безгә шуны ярдәм итә. Безгә шуны ярдәм итә һәм әлхәмдүлилләh намаз ул безне вагазлый. Ул безгә вагаз. Ул безнең үзе вагазлый. Менә бу нәрсәдән тыел, монсын эшләде. Безнең Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ул. Ул безнең үзе вагазлый һәм иртән дә вагазлый. Йокыдан торгач. Абитта да туктатып безне вагазлый. Шулаймы? Көн кичкә таба, акшамга таба киткәч тә туктатып, икенде дә вагазлый. Кояш байыгач кичне дә вагаз белән башлыйбыз, төнне дә вагаз белән. Шулай бит? Аллаһ Тәгаләнең вагазчысы ул безнең белән һәр вакыт җыри. Шуңа күрә менә безгә намазны төзергә кирәк. Намазны төзесәк, әлхәмдүлилләh, намаз калган күп әйберләрне үзе төзәячәк. Бер кеше шулай, яны гел китерәм инде, бер кеше әйтә шулай, ирләр өчен бит инде ул иң зур сынау ул аракы түгел, тәмәке түгел. Иң зур сынау күп ирләр өчен нәрсә? Кемсә? Хатын-кыз. Сез инде ул иң зур сынау ирләр өчен. Кем комплимент буларак кабул итә инде, кемне күп кенә яшьләргә, чөнки алар азгын тормышка өйрәнгән, хатыны белән генә ул шикләнергә өйрәнмәгән, һәм ул үзен бузык юлда йөрим дип уйламый. Чөнки ул айрым сөяркәне генә кили, берничәне инде, теләсә каян теге южныйдан җыеп килми. Һәм ул шуның белән яши. Килде намазга, килде гыйбадәткә, Коръәнне ачты, ярамый. Монсын ачты, ярамый. Нишләргә? Менә бер кеше әйтә, хәзрәт дип, сөяркәләремне күбесен бетердем ди. Берәү генә калды. Ну, монсын менә күңелгә үткән инде ди. Нишләргә инде ди. Мәйтәм, син, брат, намаз укы. Син, кардәш, намаз укы. Ничек инде мин намаз укыйм ди?
Мен битти шимбе жетсе шунда кетем дей. Нишегенде менде андады, мен анда йоклыймын аны кычаклап дей, иртә белән уянам намаз укыйм. Әйтәм, мен син белмим ниләр эшләгәнең анда, син әйтәм намаз укы. Монда язылган намаз укырга дип әйтәм. Бу мине аңламый. Син әйтәм намаз укы, тогда әйтәм давай булай иттерәбез. Намаз укый башлыйсың. Күпмедер вакыттан соң 5 вакыт намазларыңны тәртипкә китергәннән соң миңа киләсең дә, мин әйтәм теге синең сөйәркәң белән хатының әйтмишегенә утырып вагазлыйм әйтәм, тәүбәгә килә икән, мин сезгә никах укыйм әйтәм. Ләкин чөнки зинашы белән ярамый. Әйтәм, мин аңа вагаз сөйләйм, ул кабул итә икән, тәүбәсен китерәбез, иманын китерәбез дә, мин сезгә никах укыйм әйтәм. Садакаң да кирәкми. Бу килеште минем белән. Моңа бит хәр куйды бит инде бу точканы. Сөйсә бер ай түзәм дә хәзер. Бер айдан соң хәзрәт безне законлаштыра. Шапырткана. Ярар, братна үтте, икотна, счетна карыйм, бу намазга килә башлады, намаз укый, бер ай үтте, 2 ай үтте. Әйтәм, качан барабыз соң инде? Кая ди? Соң әйтәм, сөйәркәң янына, хәзрәт белән. Нигә ди? Соң әйтәм, без бит син белән килештек. Хәзрәт, кирәкме миңа беркемдә ди? Әлхәмдүлилләһ ди. Мин намаз укыйм бит хәзер ди. Битте. Бер көнне моңа Юсуф әйтмәде. Бер көнне моңа намаз әйтте. Син нишлисең диде. Ты же не там ходишь диде. Ул, ягъни ул бәлки уянгандыр шунда. Һәм аның күңелендәге менә бу иммунитет әйткән моңа. Син не в своей тарелке. Әйтәләр бит. Ты не там. Син дөрес җирдә түгел. Кит моннан, кач. Әлхәмдүлилләһ. Нәрсәне төзәтте? Намаз. Хәтта бу әйбер, бу сәләфләрнең, табигиннарның тормышларында да булган әйбер бу. Бу теге мин уйлап чыгарган әйбер түгел. Бер егетнең күзе төшә. Яулыктан 5 вакыт намаз укучы бер кызга төшә. Шуннан соң килә, теләсәң эшләде, мин синнән башка яши алмыйм, минеке булды. Ә моның ире бар. Бу куркып кайта иренә. Һәм иренә сөйләп бирә. Ире чыгып моны кыйнамый. Ире хикмәтле була. Ире хикмәтле була. Ә синең ашыкта шарт куйды. Бу аптырый теге ире моңа әйткәч. Ире әйтә, син ди чыкта ул егет белән килешү төзү ди. 40 көн 5 намазга йөрсен ди мәчеткә ди. Аннарсын килерсең дип әйтер ди. Әйтте. Әйтерсең ди. Әйт шулай дип ди. Курыкма ди. Әйтте. 40 көн 5 намазга йөр мәчеткә. Аннарсын шушы сорауың белән килерсең, мин сине канагатьләндерәмен дип әйтте. Бу хатын чыга да әйтә шулай. Ә син алдамыйсыңмы ди? Юк ди, алдамыйм ди. Бу 40 көн 5 намазга йөри. Ахырдан юк, моңа теге хатын кирәкми. Бу хатын теге җегетне үзе күрә. Нәрсә ди, син килмисеңме ди? Байта мин Аллаһтан куркам ди. Битте. Моңа кирәкми азгынлык, кирәкми моңа зина, чөнки нәрсәне төзәтте? Нәрсә төзәтте? Намаз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям вакытында Имам Ахмад риваят кыла. Абу Хурайра радиллаһу анхудан килә, бер вакыт ди, сөйкле пәйгамбәрбез янына бер кеше килде ди. Һәм әйтте ди: "Инна фуланун юсалли бил-лейли фа иза асбаха сарака" ди. Фулан кеше бар ди. Шундый бер кеше бар ди. Ул төнне белән намаз укый ди, ә көндез урлый ди. Нишләргә ди? Дөрес түгел бит инде. Көндез урлашып йөри, төнне белән намаз укый. Шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям диде: "Иннаху саянхаху ма тaqul" ди. Тиздән намазын укса, ул аны туктатачак ди. Шуңа күрә нәрсә? Әлхәмдүлилләһ, намазда көч. Намазда көч. Аллаһ субханаһу ва хак тәгалә тикмәгә безнең күңелебез, тормышыбызны, безнең яшәешебезне намаз белән тикмәгә бәйләмәгән. Тикмәгә бәйләмәгән. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва хак тәгаләнең әмере белән безгә инде шушы намазларыбызны сакларга насыйп итсен иншалла. Һәм инде Аллаһның ризалыгына ирешергә, тормышыбызны төзәтергә насыйп итсен. Субханакаллаһумма бихамдик, ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.